Ниндей мусулман муслиманы яңлыш юлдан китеп бара дип әйтергә була. Мәсәлән, кеше намаз укый, садакалар бирә, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кушкандарды үтәй, ләкин ниндидер гөнаһтар да кыла. Беренчедән, кардәшләр, шуны әйтергә кирәк, гөнаһ кылмаган кеше юк. Һәрбер мусулман бәләкәй булса да ниндидер гөнаһтарды кыла. Ләкин ана шул гөнаһтың эреме я вакмы булуына карарга кирәк. Беренчедән, икенчедән, мусулман ул гөнаһты нимә дип һанай? Әгәр кеше ниндидер гөнаһты хәләл дип һанай икән, ул ысынлап та адашкан. Әйтәйек, кеше аракы эсә, менә безнең заманда аракы эсмәһәң дусларың да булмай, вазифала ла ултыра алмайың, саудаң да бармай дип әйтә ала бит инде. Кыскаһы, ул аракыны нисектер теге рөхсәт безнең заманда хәләл булган дип һанай. Был ысынлап та адашкан юлда йөрү яткан кеше. Яки ниндидер адашкан төркемдәрнең акидаһына эйәрә. Кыскаһы, уның кылган гөнаһы я ана шул хаталы эше уның даими сифаты булып тора. Ана шул вакытта гына без әйтә алабыз, кеше адашкан юлда йөри дип. Мәсәлән, кеше үзен ниңә алмай ыскынып китә, ниндидер бәләкәй гөнаһлар эшләп ташлай икән. Буның өчен генә без моны кеше адашты дип әйтә алмыйбыз. Әгәр нык каты карай башласак һәрбер кешегә, без хариджиттарга әйләнә алабыз. Ягъни бәләкәй генә бер гөнаһты күреп, кеше адашты, адашкан юлда йөри дип әйтә башласак, бу ысынлап та хариджиттарның юлы.